Devam итәбез, дуслар. Чираттагы кытлау хатын Новоспасск бистәсенә аша. Бүген үзенең матур туган көнен Урта Терешка авылында туып үскән гүзәл хатын-кыз Джаббарова Гөлназ Мусеевна каршылый. Шул форсаттан аны якыннары, тормыш иптәше Рамил, балалары Айгүл һәм Айдар, ике яктан да әти-әниләре, энесе Ринат, Кирюшкин авылында яшәүче әбисе һәм барча туганнары да ихластан кытлыйлар. Әле кайчан гына Гөлназыбыз дөньяга туган иде сыман. Менә инде шул көннән алып никадәр вакыт үтеп тә киткән. Кайчан гына әле әти-әнисенең кадерле кызы булса, бүген инде Гөлназ тормыш иптәшенең сөекле хатыны, күз нуры, балаларының ягымлы әнисе, якыннарының газиз туганы һәм алар барысы бергә җыелып, бүген кадерле кешеләрен күркәм яшьлек бәйрәме белән кытлыйлар. Кызыбыз, бүген синең туган көнең. Ул көн гаиләбезгә шатлык истәде. Ак биләүдә яткан вакытында бигрәк алсу иде йөзләрең. Бүген инде зифа буйлы, матур, гомереңнең асыл чаклары, дәртле ташкын кебек ярсу, матур үтсен синең язларың. Салкын көз аенда дөньяга килдең син, җылы җанлы булып тугансың. Һәр вакытта күңелең яхшылыкта, ярдәмчел, шәфкатьле бала булгансың. Әйе, кызыбыз кечкенә чактан ук син бик пөхтә, тәртипле, тыңлаучан җан җимешебез идең. Балалар бакчасында, аннары мәктәптә апаларың да сине гел үрнәккә куеп, тырышлыгың өчен яраталар иде. Хәзердә үз тормышын кырган кызыбыз Гөлназ безгә гел ярдәм итәргә ашкынып тора. Яшь булуына карамастан, ул зирәк акыллы. Күп очракта хәзер инде ул безгә киңәшләрен биреп тора. Балаларны ышаркыш итеп, без очырдык иркен далага. Талдырмыйча алар канатын сау кайтсыннар иде анага. Гел сагынып күккә карыйбыз. Язлар белән кайтыр кышларда. Алар белән сез дә кайтыгыз. Сезнең белән рәхәт кышларда. Яратканыбыз, сине матур туган көнең белән кытлап, һәр вакытта да шундый ук йомшак күңелле, игътибарлы, ылы йөрәкле булып калуыңны телибез. Сәламәт бул балабыз, кайгы-хәсрәт күрмә. Син елмайсаң, тыныч безнең күңелебез. Көләч йөзең мәңге сүрелмәсен. Бәхетле бул безнең сөеклебез. Балаларың тик бәхетле булып, сезгә зур терәк булып үссен. Безгә күрсәткән игелегеңне алар үзеңә дә зинһар күрсәтсен. Куанычлар гына юлдаш булсын сиңа. Фәрештәләр саклап йөртсен. Син шатлыгыбыз, күңел юанычыбыз. Син бит безнең җаныбыз кебексең. Гөлназ, синдәй саф күңелле, игелекле йөрәкле якыннары булуы бар гаилә әгъзаларыгызга да зур бәхет икәнлеген аңладык без әлеге кытлау хатыннан. Сезгә булган изге теләкләрен якыннарыгыз хәзерге җыр аша да дәвам итәләр. Рәхәтләнеп тыңлый әле. Яшьлек ул мизгел генә, башкаларга китеп бара,
sizga to'g'ri.